Чираттагы кытлау хатыбыз Иске Кулатка районы Карамалы авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Югары Терешка авылында гомер кичерүче милләттәшебез Зайниндинова Наилә Сабир кызына юллана. Аңа бүген 68 яшь тула. Матур гомер бәйрәме белән аны тормыш иптәше Рафаил Сабирович, кызы Гөлнара, кияве Ришат, Тольятти шәһәреннән улы Радик, килене Венера, аныклары Гөлназ, Риналь, Айрат һәм Алмаз котлыйлар. Безнең якыныбыз 1952 елның 16 гыйнварында гаиләдә беренче бала булып дөньяга килә. Бала чактан ук тырыш, эш сөешән булып үсә. Хәзердә аның тик торган вакыты да юк. Алар әтиебез белән бергә бакчалары тулы яшелчә, чәчәк үстерәләр. Кыш-кырт карыйлар. Әле безгә дә ярдәм итәргә өлгерәләр. Безнең әниебез гомерен сату, сәүдә хезмәтенә багышлады. Ул бу тармакта 30 ел хезмәт итте. 1977 елны аны язмыш әтиебез белән очраштыра һәм кавыштыра. Алар Югары Терешка авылында матур гаилә корып яши башлыйлар. 1978 елда кызлары Гөлнара, 1982 елда уллары Радик туа. Хәзер инде без үз гаиләләребезне корып читтә яшибез. Яраткан хатыным, сиңа мәхәббәт хакында сөйләүләре соң дисеңдер. Соң түгел. Мин сине аеруча олы хөрмәт белән яратам. Матур туган көнеңдә Алладан тигез гомер сорыйм икебезгә. Шушылай балалар бәхетенә куанып, әле тагын озак еллар яшигәле. Рәхмәт сиңа матур гомерем, тулы өем өчен. Зур бүләкне көтәм бер Худайдан, бирсен иде аны ул сиңа. Озын гомер, саулык, сәламәтлек, юлдаш булсын иде юлыңда. Тигезлектән бер ук айырмасын, хөрмәтемнең уты сүнмәсен. Яшәү дәверендә кайгы хәсрәт бер ук Аллам ялгыш бирмәсен. Бала бәхете, бала мәрхәмәте тормышыңны зинхар бизәсен. Тынычлыкта яшәү насыйп булсын, авырлыклар йөрәк сизмәсен. Сөеклебез, яраткан фәрештәбез, ихластан олы, матур туган көнең белән котлыйбыз. Ераклардан сиңа ирегеле сәлам юллыйбыз. Әниебезгә сизми, сизелми дә 68 яше ишек шакыды. Шуңа микән, бүген төнлә айда аеруча якты балкыды. Я Ходаем, бирче тигез гомер, яшәсеннәр иде 100гәчә, безне көтеп каршы алсыннарчы үзебез картлыкка җиткәнчә. Еракларда сездән яшәсәк тә, күңелебез сезнең яннарда. Көтсен иде бары бәхет, шатлык сезгә язган алгы таңнарда. Котлы булсын әни туган көнең, елмай әле, безне шатландыр. Булган бөтен борчы сагышларны онытыпла, артта тик калдыр. Кадерле Наилә Сабировна, якыннарыгызның изге теләкләре назлы җил булып сезне иркәләсен. Матур җырлары бәйрәмегезне бизәсен әле. Кояшка тең булсын синең гомер, җан күңелдән телим акты